Минемчә, менә сине яратмыйлар икән. Алар сине барыбер яратмаячаклар, әгәр дә үзләре үзләренең фикерләрен үзгәртмәсәләр. Менә мин шулай, мин монда болай дисәң. Җәмәгать белмичә күкәй чәйнәмәгез инде, шулай бит, шулай. Шулай дип әйтеп тә карыйм да инде. Кайвакыт. Әгәр дә сине яратмыйлар икән, алар аңлый ама, аңламыйлар аны. Син хищный самкага әйләнәсең инде шулай. Кайбер вакытны кирәк. Минем гаиләм, балаларым иң беренче урында. Чыктык та чыктык, мендек. Дискотекалар бик күп оештыра. Бик күп. Ландыш, синең бүген барысы да килеп чыгачак. Дөнья бит ул бүген болай, иртәгә тегеләй. Тормыш ул өйрәтә. Әйе. Җебегән булмаска да өйрәтә, кыюлыкка да өйрәтә. Башыңа бер кенә китереп сукмый. Юк икән, юк инде. Ой, миңа бит инде 35 дип. Нәрсә, Роберт, мин бөтен сорауларга җавап бирергә тиеште. Ландыш Мадяновны беләсеңме син? Инстаграм бер яктан әйбәт, бер яктан начар. Ландыш, син безнең Яр Чаллы кызы, әйме? Яр Чаллыда туып үстем. Яр Чаллыда тудың, үстең, укыдың. Югары белемең? Казан дәүләт университеты политолог. Политологмы дисең? Сәясәтче була бит. Сәясәтче, әйе. Әйе. МОПмы ул или юкмы? Международный. Международные отношения, политология. Әлхәмдүлилләһ, кара, субханалла. Әле, ә ничек ни, җырчы булырга булдыгыз сез шул, шул профессияне алыштырып, ә? Мин гомумән хирург булып дип туган идем. Хирург булырмын дип уйлаган идем. Хирург та булмадым. Политологка ук, политологиянең бүлеген бетердем. Э, сәясәтче булып. Ага. Бик әйбәт укыдым. Мин Аллага шөкер, миңа бик э, уку бик ошыйдыр ие. Ошыйдыр ие. Әйе. Э, ләкин менә барыбер тормыш мине ничектер шоу-бизнеска этәрде. Әйе. Мин менә шушында калдым. Һаман чыгып китеп булмый моннан. Но Шуңа күрә. нинди җыр белән бит әле, әйме, без аны исебездә калдырды. Горурлык дигән шайтан. Горурлык дигән шайтанга хәтле җырлар бар Юк, беләсеңме нәрсә? Юк, анысы бар и. Хәзер дә бар синең җырларың. Әйе. Ләкин менә әлегә минем өчен иң топ җырларның берсе. Горурлык дигән шайтан? Горурлык дигән шайтан. Аны менә беркем дә екмас, ега алмаздыр дип уйлыйм. Ну, чыннан да мощный. Чыннан да куәтле җыр килеп чыкты инде. Мощный шунда, әйме? Ну, сиңа үзеңә ошыймы соң? Ул синең менә репертуарыңнан иң яраткан җырларның берсеме? Әлбәттә, ошамаган җырны э, җырламыйлардыр җырчылар дип уйлыйм инде мин. Мин үземне генә әйтмим. Э, әгәр дә җыр ошамый икән, сүзләре булса да, көе булса да, ул җыр чыкмый да. Җырламыйбыз инде без аны. Шуңа күрә ул бит җыр чыкканда үзең беләсең, аның э, музыкасын язып, шигырьләрен язып, бөтенесен уйлыйсың, киемнәренә хәтле һәрбер җырның. Шуңа күрә монда уйлап эш ителгән инде бу, уйланган эш. Шуңа күрә барлык җырларыбызны да мин яратып җырлыйм. Белдек әле яңа гына, э, бала чакта синең хыялың хирург булырга. Бала чакта хирург түгел, бала чакта тракторист булыр. Тракторист? Тракторист. Ха, Василий карыйдыр инде безне. Василий тракторист. Эх, молодец, Ландыш дип. Мин инде үзем нишләп тракторист? Белмим, менә мин үзем авыл җанлы бала. Минем балаларым да шундый. Без аның турында, аның турында авылга кайтырга гына торалар. Безнең авылда шуның өчен өйдә алдык инде. Мин үзем менә каникул, мин Чаллы кызы буларак без бит инде минем әтием Әтнә ягыннан, әни Зәй ягыннан. Әйе, әйе. Зәй инде ул якынрак Чаллыга, Әтнә инде ул ераграк. Менә каникул башлану белән инде июньнең башыннан алып августның ахырына хәтле мин авылда торадыр идем. Шунда торадыр идем, менә җаным тәнем белән шул авылга кайтып, аннары үскәч тә инде ул кайтып. Печәннәр, шул клублар. Печәннәр, клублар, сыер савулар, бөтенесе минем өстә иде. Ландыш сыер сава белә. Сыер сава белә. Если что, ат та җигә белә. Ат та җигә, тугара да белә. Әйе, тугара да белә. Ә менә әгәр дә син шоу-бизнеста менә булмасаң, гомумән ташлап китсәң, кайсы өлкәдә эшләр идең? Мин бардыр инде. Табиб булырга хыялландым, әйтәм, хирург булырга, табиб була, була алыр идем мин. Ул минем өчен нидер, ул да бит ничектер шул урыслар әйтмешли творческая работа бит инде ул, хирургия. Менә шул өлкәдә мин үземне күрдем. Ләкин инде аның өчен укырга кирәк, гомер буе. Әйе. Гомер буе укырга кирәк. Шуңа күрә ә хәзер э, Менә хәзер әйе. Әйтә алмыйм. Димәк, минем аның турында уйларга да вакытым юк. Ә бәлки политолог булыр идең? Кем Юк, политолог булыр өчен дә гомер буе укырга кирәк, ниндидер э, башың ул бөтен яңалыкларны белеп торырга кирәк. Ә минем хәзер менә шундый э, соңгы арада шундый вакыт, менә минем яңалыклар ачып карыйсым килми дә. Ничектер минем өчен э, менә яңалыкларны күрсәтәләрдер, безгә нинди яңалык ишеттерәселәре килә, шундый яңалык күрсәтәләрдер дип уйлыйм мин. Шулай. Шуңа күрә э, мин э, үзләренә ничек җайлы? Әйе. Чөнки анда бит инде гел бәхетсезлек кенә, менә үтерү. Сую, шуңа күрә аны карыйсы килми. Шуны әйтмәкче идем, һаман или бала үләме, или үтерәләр, әйме, или тәүбә тәүбә әстәгъфирулла. Шуңа күрә Ул электә бар и ул. Без бит әйтәбез, нинди заманда яшибез без, үтерүчеләр хәзер э, шул ориентацияләр үзгәрә бара. Ул элек электән килгән әйбер. Без аны белмидер идек кенә. Хәзер интернет аша тизрәк беләбез. Хәзер без аны беләбез. Икенче көнне үк безгә аны инде күрсәтәләр, без аны беләбез. Шуңа күрә чыгарып салалар, чыгарып салалар. Чиләк Шуңа күрә ул чирләр дә, шундый әйберләр дә, үтерүләр дә ул электә булган. Яраткан шөгылең, хоббиң бармы? Ял итәргә яратам мин. Әйдә, хобби дип алыйк аны. Әйе, хобби дип. Шул хобби инде ул безнең, без бит инде хобби дип кереп киттек җырга да. Аннары бит инде ул безнең эшкә әверелде шулай. Эшкә әверелде. Э, кереп киттек. Шул эш хобби. Э, соңгы арада менә укырга яратам мин. Мин яратам э, триллерлар карарга. Триллер? Триллерлар карарга яратам. Охо, син кыю икәнсең. Комедия дә яратам, ләкин триллерда мин менә ничектер миңа менә шундый фильмнар ошый. Менә фильм бара, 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 ул нидер, ни, и аннары беткәндә генә болай иттерә дә куя. Ах дип каласың. Менә шундый фильмнарны бик яратам мин. Һәм китапларны да хәзер бит инде язалар, менә бу э, премия алган китаплар, менә шуны укып карагыз әле дип. Мин Мәскәүгә гастрольгә барганда да мин махсус поездга утырып барам. Махсус. Самолеттан, юк, самолеттан куркмыйм. Ә, самолет тиз кирәк булганда самолет белән төшеп Ләкин монда мин йоклый алам поездда, китап укыйм. Ә, шуңа күрә китап укырга дигә дисәң, мин китапны уйлап куям, гастрольгә мәйтәм, так, бу китапны үзем белән алам һәм мин аны барганда укыйм, кайтканда һәм утырып укып бетерәм инде. Әйе, әйе. Менә шул әз генә поездная романтика шундый. Әйе, әйе. Шәп, шәп. Ә менә спорт, спортның кайсы төренә гашыйк син? Бәлки э, бала чакта хыяллангансың, э, хыялланган, хыяллангансың дип шөгыльләнгәнсең инде. Без шөгыльләндек, без йөгерәдек. Безнең әти бит э, мастер спорта по борьбе. Татарской борьбе, әйе, ул безнең көрәшче. Мастер спорта без Чаллыда бик каты шөгыльләндек көрәш белән. Һәм ул спортсмен кеше дип әйтер идем инде аны. Ну, спортсмен инде. Без безне ул безнең өйдә турниклар да бар инде безне инде ул без ике кыз да бер малай үстек. Мин йөгерәдер идем. Әле монда Казанга килгәч тә иртә белән торадыр идем, мин йөгерәдер идем. Бик. Шуның белән хәзер инде аңа Хәзер шөгыльләнмисең. Хәзер балалар йөгертә. Йөгертәме? Йөгертәме? Менә сезнең йолдызлы гаилә, шулай дип әйтим инде. Син, э, синнән тыш, э, Фәрит Романовичтан тыш, Римма ападан тыш, әйме, тагын бер йолдызыгыз үсә бит, үсеп килә. Берәү түгел, алар өчәү. Ләкин менә алардан аерылып торганы анда берәү, әйме. Э, менә интернет тамашачыларны таң калдырган үзенең татар теле белән, үзенең артистлек, артистлеге белән Ләйлүш, әйме? Ләйлүш. Аның турында менә сөйләп җибәр әле. Кем уйлап чыгарды ул образны? Кем аңа сценарий язды? Или ул үзеннән үзе килеп чыктымы шул теге кисәк кенә? Ничегрәк булды менә? Чөнки менә э, халыкка кызык. Менә күпме комментарийларны карыйм. Бөтенесе дә менә каян килеп чыкты? Эй, шул Ләйлүшне күрсәтегез. Кайда Ләйлүш? Кайда Ләйлүш? Үземә дә кызык булып китте шунысы. Ләйләнең инде безнең белмим бер сөйкемле сөяге бардыр инде аның, белмим мин аны. Ул гади бала инде ул, мин аны сценарий язырга, нинди сценарий язырга вакыт та юк. Инстаграмга кергәнемә дә минем теге мин Инстаграм башыннан ук кергән кеше түгел. Э, мин язылдым анда, балаларны да башта ук куймадым инде кечкенә вакытта. Аннары инде алар бит инде кызык, алар гомумән алар бик кызык сөйләшерде, бик иртә сөйләштеләр алар бер яшьтән. Безнең гомердә инде бабайлар кебек менә утырып чәй эчәбез, утырып чәй эчәбезме инде без дип сөйләп йөридер инде бер яшьтә. Шуңа күрә кызык сүзле, ничектер кызык сүзле. Ә, шул бер э, шул кишер ашаудан башланган ролик инде ул. Ә, менә беренчесе инде. Әйе, беренчесе. Әйе, шуннан. Шуннан соң китте, мин аны бик сирәк куядыр, ләкин куядыр идем. Теге үземә дә кызык, мин әйтәм, ярар, сакланып та калыр инде теге Инстаграмда, архивта. Шуннан киткән әйбер ул. Ул э, нинди сценарий белән түгел, алар гел кызык сөйләшә, мин аны алам да төшерәм. Камил сөйләшәләр. Алам да төшерәм, әйе. Камил сөйләшәләр. Ә татар ну, сөйләшәләр инде без татарча, мин болай теге болай итеп бик В ежовых рукавицах дисең инде. Шулай тотам балаларны татар телен. Алар хәзер автомат урынына, алар мәктәптә э, балалар бакчасында русча сөйләшәләр бит инде барыбер. Э, урыс группасына йөргәч русча сөйләшә. Автомат белән мин киләм, алам. Киткәндә, чыгып киткәндә инде татар теленә. Татарча гына. Күчә. Әни килдеңме? Миңа гына түгел. Я поехала, давай, әни сәлам. Әйе, инде ул автомат урынына күчә, инде онытмый. Белә, ничек сөйләшергә, кайчан. Әнвәр инде ул э, алар Әнвәр кечкенәсе. Әнвәр зурсы. Әнвәр зурсы. Мәктәп. Әнвәр. Мәктәптә укый, мәктәп татар төрек э, татар төрек лицеенда укый. ТТЛда. ТТЛда, ләкин малайлар өчен түгел, ә менә 149 лицей. 149 лицейда укый ул безнең Горкида. А, Горки бу. Әйе, анда инде безнең э, директорыбыз да, укытучыларыбыз да, завучларыбыз да камил сөйләшәләр татарча. Татарча. Әйе, татар мәктәбе ул. Татар мәктәбе. Э, балалар барыбер ничектер үзара русча сөйләшәләр бит инде хәзер. Ләкин безнең Әнвәр дә татарча ике төрле дә әйбәт сөйләшә. Тиздән 1 февраль, 1 февраль бит, әйме, ялгышмасам. Уникста. Уникс концертлар залында Ландыш Нигъмәтҗанованың сольный концерты булачак. Э, анда мин әйтеп киткәнчә, бөтен йолдызлы гаилә катнашачак. Һәм дә инде менә э, Ләйлүш тә булачак. Э, Әнвәр Гомәр дә һәм Әнвәр. Менә мин Әнвәр турында әз генә тукталып китәбез. Бөдрә таулар дигән җырын тыңлагыз әле сез аны, җәмәгать. Шаклар катырсыз. Ул тавыш, ул моң. Сиңа ошадымы? Мин миңа мин сиңа яздым әле берсендә мин әйтәм, менә мин әйтәм, менә менә ул җырлый. Ничә яшь аңа? Хәзер 10 тула ла берсе гыйнварның 20-сендә. 10 тула. 10 тула. 10 яшеннән шул катлы. 9 яшь. Моң һәм менә аны тагын беләсеңме, татар татарларга хас булган бер мелизматика. Ул менә кайдыр менә чишмә тавышы шилтери бит, әйме шунысы бар. Әле пак менә яшь әйтеп бетергесез җәмәгать. Ярар, рәхмәт инде, рәхмәт. Мин үзем шаккаттым. Мин үзем теге мактанып утыра алмыйм, ләкин миңа бик э, Ә мин мактыйм менә, әйе, Ландышны мактыйм. Чөнки әйе, чыннан да үзен мактай алмый бит инде, әйме. Чөнки Ләйлүшне мактарга кирәк монда, Гомәрне мактарга кирәк. Әлбәрне алар алар бөтенесе э, күз тимәсен ул балаларга, гомумән. Тү-тү күз тимәсен. Рәхмәт, рәхмәт. Менә, ә Гомәр әйме алар арасында иң оялчаны. Мин аны күреп алдым, Рәйме, иң оял Ләйлүш ул менә ни ничектер теге шук. Гомәр инде ул алар арасында өлкәнрәк булгач, ул теге инде теге өлкәннәр сыман сөйләшә. Исәнмесез, шулай теге ипләп кенә. Ә менә Гомәр ул шундый оялчан, әйме? Ул нәрсә белән гомумән үзе шөгыльләнә? Нәрсә ошый аңа? Бәлки баштарак оялчандыр ул. Башка башта оялчан, ләкин сөйләшә башласа аны да туктатып булмый. Алар бергә сөйләшәләр дә, уйныйлар да. Ул безнең бөтенләй икенче, менә өчесе дә өч төрле бала. Өчесе дә өч төрле. Гомәр ул безнең матурлыкны күрә белә. Менә мәсәлән, безнең э, минем әти чалбарын алмаштырса да, шул шундый ук кара чалбар инде ул. Ул аны күрә. Күрәме? Әйе, берәрсе чәч кистерсә, о, кистергәнсең, матур икән. Урамга чыкканда, ой, нинди матур көн дип чыга. Менә ул шундый. Ул матурлыкны күрә белә, менә шул. Безнең Ләйлә белән Әнвәр, э, мәсәлән, теге э, Сабан туй вакытында батутта сикерергә, э, теге сладкая вата дигән әйбер бар бит инде, алар аны ашыйлар. Безнең Гомәр белән әйтеп карап торыш, юк, рәхмәт. Ул аңа, ул аны ашамый. Мин су бер белмәгән, бер белмәгән әйберне ул тими. Менә шундый ул ничектер ул аерым бала. Ага. Күз алдына китер, синең турыда. Әйе. Ландыш Нигматҗанов турында Голливуд, әйме, кино төшерергә тәкъдим ясады. Әйе, Алла бирсә булырдыр, кем, кем белә аны. Кемнәр? Кемнәрне, э, кемне, гомумән шулай дип алыйк, э, баш рольгә, төп рольгә кемне куяр идең? Планета тирәли менә, җир шарында кемне алыр идең менә? Сценарийны син язып бирдең, карадың гомумән, әйме менә. Ләкин менә Минем фильм. Әй. Мин үзем режиссер. Син үзең режиссер, әйе. Син режиссер да, син сценарист та. Нинди фильм буладыр бит әле ул, менә. Ландыш. Ландыш. Э, э, хәзер татар эстрад татар эстрадасының чәчәге. Шулай дип әйтик, әйдә, менә шулай дип атала. Сокращенно Ландыш, әйме кыскартылган Ландыш турында кино. Миңа татар эстрадасыннан артистларны куярга кирәкме соң? Нәрсә шулай? Юк, фантазиягә менә. Кем белә, бәлки Анджелина Джолины куяр идең. Мин Анджелина Джолины бик яратам, куяр идем. Куяр идең? Әйе, әлбәттә. Ә Фарид Романович, Брэд Питт? Ну, Менә Брэд Питтны куям да инде. Фарид Романович минем Брэд Питт ул. Әйе. Юк, аңлашыла инде. Менә әгәр дә синең э, сине Анджелина Джоли уйнаса, ә Фарид Романовичны Брэд Питтны куяр идеңме? Куяр идем, әлбәттә. Әйе, бик матур пар. Телефон дәшми. Брэд Питт. Ну, шәп менә бит. Ләкин Анджелина Джоли минем өчен иң матур хатын. Иң матур хатын. Әйе. Ну, безгә дә шулайдыр дип уйлыйм. Юк, һәрбер кешенең мин үземнең фикеремне әйтәм. Дөрес, юк. Бу җир шарындагы э, минем күңелемә э, мин күңелем белән аны яратам. Мин әйтмим, менә бу җире, бу нәрсә болай аерым түгел. Әйе, әйе. Хатын-кыз бит инде ул Ничек мин аның матурлыгын күрә беләм? Ул менә йөзе белән, гәүдәсе белән мин аңа менә ул басып тора, мин аны яратам. Әйе. Тормыш сиңа әйме биргән иң кыйммәтле дәрес, иң кыйммәтле сабак менә. Менә шуннан соң син нәрсәдер үзгәреп китте сыман. Бар име андый ниләр? Э, вакыйгалармы соң ул берәр? Минем фикеремчә, тормыш ул үлгәнчегә хәтле өйрәтәчәк. Менә бит. Әйе. Шуңа күрә э, бөтен кайбер кеше әйтә бит, нишләп миңа гына шундый сынаулар килә дип. Ул сынау да бит минемчә э, зрәгә генә килми. Менә кайбер сынаулар килә, э, үтәсең кыенлыкларны, ләкин аннары менә бу кыенлык булмаса, ул бәхет тә булмый алга таба. Шуңа күрә ул ниндидер дәрестер ул, ул гомер буе шул дәресне үтәсең. Әйе. Бу сораудан соң инде мондый сорау булырга тиеш. Соңгы тапкыр менә кайчан утырып җыладың син? Бәхеттәнме әллә инде менә ниндидер теге начарлыктанмы? Кайчан менә? Җылаганым юк. Миңа әле бер тапкыр Әнвәр дә әйтте, әни, син нишләп беркайчан да җыламыйсың, мин синең җылаганын күргәнем юк, ничек җылыйсың син? дип сорады миннән. Әнвәр сорый инде, әйеме? Әйе. Э, күптән җылаганым юк. Юк. Юкмы? Күптән җылаганым юк. Шәп. Ну, Аллага шөкер инде, әйе. Аллага шөкер. Бәхеттән генә җыларга язсын, ләкин теге кайбер вакытны сөйләшкәндә мин инде э, күрешәбез дә инде кызлар белән ни теге сөйлиләр әз генә теге күңелләр тулып теге күз яшьләре монда нитә, ну ләкин ул бәхет әйе, жәлләпме ниме, ә болай утырып ярсып кешегә үпкәләп рәнҗеп җылаганым юк, Аллага шөкер. Синеңчә, артист эшчәнлегеңдә иң кыены нәрсәдә? Безнең шоу-бизнестамы инде ул? Әйе. Иң кыены нәрсәгә? Иң кыены нәрсәдә, әйе менә. Синеңчә, иң авыры нәрсәдә менә? Сөйләшә белүдә, аралашуда. Шунысы әйеме? Шунысы минемчә. Менә безнең кухня дип әйтик инде. Әйе, әйе. Безнең шоу-бизнес кухнясында син үзең ничек күрсәтәсең инде аралаша беләсеңме э, сөйләшә беләсеңме бу инде артистлар арасында аңлау артистлар арасында артистлар арасында әйе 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 менә аралашу тормышта да шулайдыр инде ул сөйләшә белмәсәң беркайда карап барып булмый анысы шулай ә без әйе артистлар турында сөйлибез әгәр дә син килеп менә мин шулай мин монда болай дисәң сиңа инде беркем дә борылып карамый кем синең белән сөйләшсен да конечно шулай Кара әле менә син аралашу дисең дә, синең берәр артист белән низагка кергәнең булдымы, берәр теге конфликт сыман әйбер андыйлар? Юк. Менә син 15 ел, 15 ел әйме? 15 ел. Димәк, бер тапкыр да гомумән иткәнең булмады, яме талашканың. Юк, мин талашмыйм да. Юк, үзем турында ишеткәнем бар. Кырыйдан э, ишеткән бар, сөйләү бар, ләкин аннары да вакыт үтү белән э, бу э, бик күп кеше килеп әйткән бар, без без синең тырыш әйткән дөрес булмаган икән э, гафу ит дип әйе алай итеп үзләре килеп әйткәннәре бар шуңа күрә вакыт барыбер э, үз урынына куя әйе шуңа күрә минемчә менә сине яратмыйлар икән алар сине барыбер яратмаячаклар әгәр дә үзләре үзләренең фикерләрен үзгәртмәсәләр хоть шунда хоть шунда күтәреп йөр кулда син син яратмыйсың икән яратмыйсың икән кешене син аны яратмыйсың хоть әллә нәрсә эшләсен вакыт үтү белән үзе аңламыйча ә менә э, тәнкыйтьне гомумән ничек кабул итәсең син әйбәт здоровая критика нормально булырга тиеш инде здоровая критика нормально ләкин белмичә сөйләүгә әлбәттә инде мин теге әз генә җәмәгать белмичә күкәй чәйнәмәгез инде шулай бит инде шулай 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 дип әйтеп тә карыйм да инде кайвакыт менә критикага күчеп алабыз инде инстаграм битеңне син үзең алып барасыңмы мин үзем алып барам әйе теге ниләр сммщиклар дигән әйберләр юк инде син юк ландыш нигъмәтҗан дигән фан клуб бар анда язылган кайбер кеше миңа яза ландыш синең страничкаңны кем алып бара ул ләкин дуслар анда бит инде язылган фан клуб фан клуб дип язылган фан булгач инде аны кеше алып бара дигән сүз ул миннән рөхсәт сораган егет рәзил исемле егет ул мин аны беләм ул да мине инде 6 яшьтән бирле минем җырларымны Разил сәлам әйе җырларымны яратып үскән егет бик акыллы егет чиста егете шуңа күрә алып бара ярата сезнең белән аралаша Ә Чыннан да фанатың әйме? Фанатың. Әйе, фан клуб. Аллага шөкер, андый кешеләр бар. Әйе, бар, бар, бар. Әйе. Әле бит э, хатын-кыз алып бармы, ир егет алып бара, әйеме? Әйе, ир егет алып бара. Шәп, шәп. Хейтерлар дигән кешеләр, хейтер дигән кешеләр, Бар кешеләр инде, теге бар. кеше дип э, әйтергә теге телем әйләнми инде, ләкин әйтергә туры. Хейтер дигән бәндәләр әйме бар. Бар. Алар белән ничек аралашасың менә? Менә бармы язучылар син или директка директка язалармы, или теге турыдан-туры сиңа комментарийларда калдыралармы нәрсә дә булса? Комментарийларда Начар теге. калдыралар элек бик нык. Син Бик алар күп белән иде. нишлир идең? Нишли идең? Блокка куядыр идең. А, Мин бер әйтеп карыйм кешегә, ике әйтеп карыйм. Теге О. җавап бирәм. Ай, ай. Җавап бирәм, аңлатып карыйм. Ләкин әйтәм бит, әгәр дә сине яратмыйлар икән, алар аңлый аңламыйлар аны. Аңлатсаң да, алар аны ишетмиләр. Аларга ничек кирәк, алар шулай ишетәләр, аларга шулай сеңдергәннәр аны. Берәр кеше әйткәндер, мин беләм дип әйтәләр алар. Мин беләм, бу шулай булган. Аңа инде син әйтәсеңме, әйтмисеңме, алар аңламаячак ул аны. Шуңа күрә бер әйтәм, ике әйтәм, әгәр дә инде бигрәк тә азып анда инде әшәке телләргә, инде балаларга инде начар әйбер яза башлагач, әлбәттә, блок. О, ну, балаларга яза башлагач, инде гомумән гаиләне Мин үзем, катыштыра үземне башлагач. түзәм, үземне дә, э, ләкин гаиләмне э, Фәрит турында да начар яза башласалар, мин чөнки Әйтәсең, гаиләне саклыйсың инде, нитәсең инде. Шулай. Тырнакларыңны күрсәтәсең, тешеңне күрсәтәсең. Шулай булырга тиеш тә инде. Минем гаиләмне мин ничек инде э, сүз Гади, гади җырчыдан, әйе, гади мөлаем җырчыдан син хищный самкага әйләнәсең инде шулай. Кайбер вакытны кирәк. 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 Шушы вакытка ирешелгән, ирешкәнме иң зур уңышың? Ул минем гаиләм, балаларым. Иң беренче урында. Ябып куйдык бит теманы. Ябып куйдык. Әйе. Моннан соң бернинди җавап кабул ителми инде. Гаилә дигәч, шуның белән тукта. Гаилә, гаилә. Лилия Муллагалиева белән ТНВ арасында булган ыгы-зыгыны ишеттеңме син? Ишеттем. Имеш, аларның ТНВда, әйеме, ТНВда Голубой огонекта катнашыр өчен 25 мең сум сорыйлар. Син моңа менә үзең ничек карыйсың? Мин моңа җавап бирмим. Җавап бирмисеңме? Мин андый әйберләргә кысылмыйм. Ул һәрбер кешенең үзенең үзенең фикере. Фикере. Әйе. Мин аны Лилия Муллагалиеваны инде мин бигрәк тә өйрәтергә э, тиеш түгел. Тиеш түгел. Ул үзенчә шәхес, мин үзенчә үземчә шәхес. Синең шәхси уңыш рецептың бармы? Дын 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 дын. Шәхси уңыш рецептым. Иртән торасың да, мәсәлән, э, көзгегә килеп, Ландыш, синең бүген барысы да килеп чыгачак. Менә шуннан башлана бәлки көнең. Юк, мин көн саен шулай телим инде мин. Телим, менә әйбәт кенә булсын. Телим, балаларга да теләк телим. Э, безнең гаиләбезгә дә әйбәт кенә булсын дип. Әйе. Шул э, былай мин үзем бүгенге көн белән генә яши торган кеше. Мин теге телим инде алда әйбәт булсын, балалар исән сау булсын дип. Ләкин менә мин шулай итәм дип кычкырып йөри тор. Мин алай кычкырып йөрмим, чөнки мин куркам. Алай әйтәләр бит, никогда не говори, никогда дип әйтәләр дә. Әйе. Вот я так сделаю дип әйтергә ярамый. Әйе. Ул Алланың ничек бит әле ул бер дөнья бит ул бүген болай, иртәгә тегеләй. Шуңа күрә мин бүгенге көн белән яши торган кеше, бүгенге көн белән канәгать, Аллага шөкер дип яшим. Кыюлыгың нәрсәгә җитми? Кыюлыгым? Әйе. Эх, мин моны эшләр идем, ләкин менә кыюлыгым җитми бит, ә. Эх, мин моны эшләр идем, ләкин кыюлык опять-таки җитми. Алай дип әйткән юк. Юкмы? Димәк, кыюлыгың һәр нәрсәгә җитә, бөтен нәрсәгә җитә. Шулай бит инде, әйеме? Ну, әлбәттә, син ат җигә беләсең, тугара беләсең, әйеме? Сыер сауган кеше. Эш ягыннан эшләп өйрәнгән инде. Ә беләсеңме, нәрсә, тагын менә барыбер син авылда теге яшәгәч, ул сиңа сеңде бит инде, әйме, авыл җаны, әйме, татар җаны сеңгәч, димәк, син үзеннән үзе шундый теге кыю кыз. Җебегән түгел. Җебегән, менә. Кыю дип әйтә алмыйм, ләкин җебегән түгел. Дөрес әйттең менә, яктың да куйдың. Мин җебегән түгел. Ну, ошаган да син теге шундый кешегә ошамагансың, теге мондый теге ләпек сыман кешегә, андый түгел инде. Ну, тормыш әйтәм бит, тормыш ул өйрәтә. Әйе. Җебегән булмаска да өйрәтә, кыюлыкка да өйрәтә. Бер караганда дөрес бит инде. Бер нәрсәдер, э, әгәр дә кайбер кеше бит инде мин куркам кешедән нәрсәдер сорарга, ләкин сорасаң да бит ниндидер мөрәҗәгать итсәң дә кешегә сиңа башыңа бер кенә китереп сукмый. Юк икән, юк инде. Әйе икән, әйе. Шуңа күрә мин хәзер генә аңлый башладым аны. Э, барыбер э, менә шанс бирелә икән сиңа тормышта, аны. Татып Ычкындырмаска карарга кирәк, кирәк. әйе, Әйе, шуңа ычкындырмаска күрә кирәк. бер начарлык эшләмәсәң, теге мин болай итеп алай түгел, Мгм. ләкин сорап карасаң, бәлки шулай булып, ә нигә юк? Мгм. Шуңа күрә җебегән булмаска Җебегән түгел, өйрәндем әйе. инде. Үзеңнең менә тормыш девизың. Бәлки бер Менә хәзер мин, уйлап мәсәлән, беркайчан да артка борылып карамыйм. Булган эш булган. Мгм. Ничек булса да, мин әйтәм бит, менә э, берәр э, миңа ярамаган әйбер булса да, менә эх дип әйтә торган әйбер булса да, Әйе. мин э, анализ ясыйм. Мгм. Аннары әйтәм, бу әйбер булмаган булса, бу әйбер булмаган Әйе, булыр иде. әйе, башка Шуңа рәвешләрәк күрә, булыр иде. әйе, шуңа күрә мин артка борылып карарга яратмыйм. Булган эш булган. Мин беркайчан да э, уйлаганым да юк, кайгырганым да юк. Ой, миңа бит инде 35 дип. Кайбер кеше, ой, мин бер кыздан көлдем. Ой, миңа 25 бит инде. Картайдым дигәч. Мин болай итеп борылып карадым. Менә шулай итеп әйткәнем юк минем. Мин беркайчан да миңа 35 икән, 35, мин беркайчан да кайгырмыйм, мин Әйе. инде картаям дип. Андый гомумән миндә андый уйлар юк. Мгм. Шуңа күрә менә ничек язган, мин аңа ышанам. Менә Аллаһ Тәгалә ничек язган, Әйе. ул инде язылган нәрсә буласы, минем юлымда нәрсә язылган. Шуңа Әйе. күрә мин шул Аллаһ Тәгаләгә табынып, ышанып, шулай итеп яшим. Татарларга кайсы шәхесне үрнәк итеп куяр идең? Татарлар өчен. Э, кайбер кеше э, ул кеше белән аралашканнан соң да куя ала ул аны. Менә, әйе. Идеал итеп. Шуңа күрә минем андый Аның эшчәнлеген күреп әйме. Әйе, эшчәнлеген, соклануын. Соклануыннан, әйе. Соклануын, менә шуннан куяр. Ул ул бит кыска вакыт арасында да була торган кеше. Әйе, шулай, шулай. Ләкин, ләкин минем Фикер бик тиз үзгәрә ала. Фикер бик тиз үзгәрә ала, әйе. Шуңа күрә мин э, Ләкин менә әгәр дә әз генә уйласак, менә кемне куяр идең? Все-таки. Бәлки. Чыгара алмыйм әле мин аны. Әйтә алмыйсыңмы? Әйтә алмыйм. Безнең беренче тапкыр шулай килеп чыга. Шулаймы? Ә шулай булырга тиеш тә, Ландыш. Ага. Бу син нәрсә, бөтен сорауларга да җавап бирергә тиешсең, что ли? Юк. Әй, син әйтерсең, нәрсә, Роберт, мин бөтен сорауларга җавап бирергә тиештер. Менә шунысын гына әйтә алам, алар бик күп. Бик күп. Бик күп э, кешеләр аны берсен генә аерып, менә күп менә шул аларның араларыннан берсен генә аерып ничектер әйтә алмыйм. Мин бик күп кешегә сокланам. Бик күп кешене яратам, хөрмәт итәм. Шуңа күрә моны бик каты уйларга кирәк. Давай 10, әйдә 7-10 елдан соң татар эстрадасы ниндирәк булачак? Үзгәрәме берәр нәрсә? Үзгәрәчәкме? Менә без элегрәк чыккан вакытта Әйе. Төрле-төрле җырлар бар, төрле-төрле стильләр. Менә мин үзем фикеремне генә әйтәм. Әйе. Хәзер ул ничектер үзгәрде дә һәм бер тематикада бара. Әйе. Менә бер тематикада бара. Бөтенебездә. Әйе, әйе. Бөтенебездә. Ничектер аерып аера аерып ала торган җырлар да юктыр дип уйлыйм мин. Һәм минем фикеремчә, барыбер бик күп кеше сагына элекке елларны. Әлбәттә. Шуңа күрә 7-10 елдан без кире кайтырбыз шуңа. Алла бирсә. Дип уйлыйм мин. Мин әйтмим теге ниндидер популярлык буенча. Хәзер бит инде бик күп артистлар, бик күп үзләренең курыкмыч стильләрен алдылар. Мин аны яратам, мин миңа миңа да ошый алар. Кыю стиль менә. Кыю, әйе. Киемнәр дә бүтән. Карап торырга бик рәхәт, чөнки бөтен кеше, бөтен артистлар аерылып тора. Аерылып тора, ул яктан аерылып тора. Ләкин менә җыр буенча, җыр буенча мин уйлыйм, ничектер элеккеге җырлар, мин үземнең җырларым да элекке җырларны миңа ул күбрәк ошый. Бәлки ул кайтмас, бәлки мин э, дөрес әйтмимдер, ләкин Бу бит синең фикерең. Кайтарасым килә иде. Менә, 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 менә шулай булырга тиеш. Шәп, шәп, шәп. Синеңчә, шәп өч ир-ат җырчы. Тавышы, тембры ошый, сәхнәдә кыланышлары ошыймы? Тухватуллин булсын. Ришат Тухватуллин. Мин нишләп өченче урынга куям аны, ул бәлки беренче урында да булырга тиештер. Мин аны бик белеп бетермим. Мин аны беләм, мин аны бик хөрмәт итәм, яратам. Кара әле, менә үз-үзен тотышын. Әйе, әйе. Ничектер менә. Халык белән аралашуы, әйе. Ул теге миллилек дигән әйбер аның да, әйме, ул һаман классика. Ул аерылып тора. Ул аерылып тора. Әйе, ул менә аерылып Һичшиксез, тора. әйме, нәрсә генә дисәгез дә, ул аерылып тора. Бик нык. Ә бәлки беләсеңме ничек? Без аны болай э, синең тобыңны менә өчене хәзер әйтәбез, әйме? Әйе, аннары инде Ул буталачак янда. Әйе, бәлки. Ришат та беренче урынга менәчәк. Э, кемдер тагын, без пока белмибез. Ришат бар ул топта тагын. Ну, Салават абый инде ул Легенда. Гел, гел. Гел, әйе. Салават Закиевич. Э, әйе, Салават абый инде ул гел без үскәндә дә мин гел Салават абыйның җырларын Әйе. һәрбер Я без аның җырларында үстек. Сүзләрен. Әйе, минем Шулай. өчен инде ул Салават абый. Барыбер инде Салават абый үз-үзен тотышы да, җырлары да, э, җырчы буларак та, аны шәхес буларак та, Әйе, инде, укытучы әлбәттә. буларак та ул аерылып тора. Әлбәттә. Әлбәттә. Һичшиксез. Әлбәттә. Һәм соңгысын дип Тагынмы? Әйе. Фәрит Романович. Ну, Фәрит әлбәттә инде, ләкин Фәрит бит инде җырламый. Ну, алай әйтмә инде, пожалуйста. Фәрит җырлый. Алайса Фәрит Фәрит минем беренче урында. Бра, Фәрит беренче урында. Әйе, әлбәттә инде. Салават Закиевич. Юк, э, Фәрит бит инде 10 ел сәхнәдә түгел, шуңа күрә син бит әйтәсең хәзерге сәхнәдә. Юк, юк, мин аңлыйм, әйе. Бу теге Ә бу бөтен бөтен Әйе, аңлашыла. Бөтен кешеләрне алгач, о. Әз генә шаяртып кына инде теге әйттек. Барыбер Фәрит Романович ул рейтингта беренче урында, әлбәттә. Хатын-кызларга күчеп алыйк әле. Әйе. Хатын-кызларда өчлекне шулай билгелик әле. Бу бары тик синең фикерең. Хания апаны Хания апа, Хания апа, һичшиксез. Хания апаны яратадыр. Кеше буларак та. Шәхес буларак та, әйе. Тагын. Шул ук Вәсилә Фаттахованы бик яратадыр. Кеше буларак та. Үзенең үзенчәлекле тавышы белән, үзенчәлекле тембры белән. Алар исән түгел дә инде, урыннары җәннәттә булсын. Ләкин менә әйтеп үтмичә булмый, шуңа күрә. Ә хәзер, хәзер алар күп. Алар бик күп. Аларны бик хисап. Хөрмәт итәм, әлбәттә. Ләкин Зәйнәп апалар бар, әйме? Гүзәл Уразовалар, Ләйсән Гимаевалар, Ландыш Нигмаҗанова. Ну, Ландыш Нигмаҗанова инде. Әлбәттә. Ландыш Нигмаҗанова беләсеңме син? Беләм, беләм. Беләм. Әйдәгез әле без әнине куйык, әнине. Әни? Рима Ибрагимова. Әлбәттә. Браво. Ул кеше буларак, шәхес буларак, әгәр дә үзебезнең, мин инде үзебезнең гаиләбезне кыстырырга тиеш тә түгел идем ул рейтингта. Нишләп, нишләп, нишләп кыстырырга тиеш? Без кабул итәбез. Әфәрин, чыннан да шулай. Урында инде ул минем өчен әни. Яраткан блогерларың бармы? Кемнәрне яратып карыйсың менә? Сине. Мин, мин белмәдем әле син Инстаграмда без бит әле синең белән күптән түгел генә. Ә юк, без без бит инде аралашадыр элек тә, ләкин аннары ничектер син югалып алдың минем өчен. Югалып, әйе. Әйе, минем өчен. Кая булган син? Шундый матур яңгырады. Минем өчен югалып алдың син, соңыннан ары бер таптың син. Инстаграмда бит инде хәзер бик күп кешене мин кайбер вакытны күптән оныткан кешеләрне күреп алам. Бу бит шул кеше Әйе, шул кеше, әйе. Инстаграм бер яктан әйбәт, бер яктан начар. Шулай. Вакыт начар яклары да бик күп Инстаграмның, әйбәт яклары да бик күп. Ә бар менә яраткан блогерларың менә кемне? Әйдә берсен генә алыйк менә. Татар эстрадасы. Татар эстрадасын түгел, ә менә татарларны дип алыйк инде. Ул әлбәттә Гөлназ Сафарова. Гөлназ Сафарова. Әйе. Гөлназ сине карыйлар. Гөлназ, Гөлназ минем өчен ул белмим, мин, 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 минем өчен ул мин үзем теге үзеңә әйтмешли җебегән булмасам да, Әйе. мин барыбер Гөлназдан кайбер э, вакытны фикерләр белән уртаклашабыз инде без аның Әйе инде. Гөлназ әйтә икән кайбер белән мин Гөлназга бөтен яктан да ышанам. Э, элегрәк инде Гөлназның авызын авызыңны ачып шулай итеп шаккатып мин әйтәм, вот. Бәрә шулай. Ул як без алар белән очрашсак, Гөлназ, аннары безнең э, тагын Чулпанны беләсең инде. Әйе, әйе. Без инде өчәү күбрәк бергә. Без без бергә очрашсак, ул аны әйтеп әйтеп бетергесез. Болай итеп сөйләшәбез. Аена күпме аласың? Ну, син аны әйтмәсәң дә була. Син әйтер, сер булып калсын сезнең өчен дип әйтә аласың. Но мин бу сорауны бирергә тиеш идем. Ландыш ни дисәң дә. Төрлечә. Төрлечә. Әйе. Менә шуннан аңлайм. Төрлечә. Әйе. Аңлашыла һәм нинди машинада йөрисең? Төрле. Акчасын төрлечә ала, төрле машинада йөри. Әйе. Аңлагансыз. Һәм бу факт, бу факт. Бу факт. Шуңа күрә әйтеп тормыйм нинди машинада йөргәнне. Әйе. Татар халкына теләкләрең? Тынычлык. Тынычлык. Иминлек. Иминлек. Дөньялар тыныч булсын ие. Әле бик күп еллар. Амин. Теге революцияләр, сугышлар булмасын, Алла сакласын. Дөньябыз өскә таба үссен ие, халыкка җиңел булсын ие яшәргә. Исәнлек, саулык булсын ие, авыр чирләрдән дарулар тапсыннар ие. Бер дару эчтем Амин. бетте. Амин. Амин шулай булсын. Әйе. Рәхмәт, Ландыш. Бик зур рәхмәт.